Ник сазыңны ойнадың сен әлі? Бәлки, ойнамасқа қалғандыр. Тоқай сазы үзілгенін біліп, халық сені сұрап алғандыр. Мен тауып алған 1 грамм пластикасы шықты. Анда арша, анда қарурман, анда башқа әллөки, анда зиләйлік, Илхам абының шушы жырларын жырлап, яшілігіме кері қайтыр еден. Мен ауылда шушы пластиканы таңнап жырлап отыра тұрғаным. Әнейім кіріп, олам сен не ішлейсің? Мен ау шул қадар, мені міне яш үсмір көңілі шул қадар күштіл еғын тұясы тұрғаны еді. Илхам абының шушы тауышы. Сенке мен мұғайын өзінің шын татар бала балсы болуым біле. Өзімнің көңілім біле шушы әйбірлерін тұядырайым бітін кешірішін. Сенке Илхам Шакировның мұңы, оның жыры, мен әйтәсім келе ол татар халқының көңілінің шағылышы. Маяктан, Мәскеуден Шолпан деген жырын берділер. Маяк ертеңгі сағат 6-да башлайды бейт. Вадим Османовның Шолпан деген жырын ешіттім. Күнде тұрып отырам сағат 6-да. Бүгін бермәслер мекен, бүгін бермәслер мекен. Әмі ләкин бек сирек берелер еді. Соңыдан соң мен Стартамақ культура ағарту училищесіне дирижерский оқырға кеттім. Шол уақытта Илхам абай Стартамақ шәһәріне гастрольге келді. Енді фотолардан көріп, рәсімлерден көріп, мен аны әзірек таны едім енді. Шыннан соң оқырға барған вақытта гостиница янында скамейкада Илхам абай газеті оқып отыра. Железнодорожниклар дворисында мен аның бірінші мәртебе концертін қарадым. Илхам абай біздің Жуайрапа білән бірге концерт программасы білән біздің ауылға келгенлер еді. Бұл Балташ районының Түбәнкенә деген ауылы, клуб кішкене білгелі. Илхам абайның яңа шығып қына келіп, яңа халыққа ишетіле башлаған уақытта белгілі енді мұнда біздің шекілі кішкене балаларны кірмейлер. Біз енді нешік, мен өзімнің нешік кіргенін қатырлайым, тәрезі арқылы кіріп, қоядыр қашып, скамья асыларында шулай айтып концерт қарағаным қатырды. Мына бұл бірінші Илхам абайны көріп, сәхнеден көріп, шул танышу болғандырын жол. Күніне бір күні 2 сеанс концерт көрсетті.
концерт җырлады. Әлбәттә, ул заман өчен бер көнне бер шулык бер кеше ике тапкыр концерт җырлау ул бик зур яңалык иде. Ой, ул заманда ул бер теге җитеп бетә алмаслык йолдыз кебек иде. Уш китмәле аның тавышлары иде, аның ул җырлаулары, аның тавыш йөрешләре һәм аның җырлавы теге вокал мөмкинчелекләре һәм тавышның тембрының матурлыгы кешене әсир итә иде. İlham жаңа бүлектен десең бітін халық, İlham ауылынық екен, İlhamның хәлі нешік фәләмі төгәмі деп сұраштыра башлайлар инде. Аның 30-нчы елларда әтисе үзенең туган авылында тимерче булып эшли. Ул күрше авылларга ниләргә барсында ясап, һәм колхозның сабаннарын рәтләп бөтенсен эшләп тора торган кеше. İlhamның әтисе бик каты сөйләшә торган булган, сөйләшергә яраткан. Шуннан моның дошманнары райкомга жалоба язгандар. Менә İlhamның әтисе тимерчеләргә сөйләшкәндә советка каршы сүзләр сөйләде. Ул совет дошманы. Минзәлә төрмәсендә бик доктырды. Минзәлә төрмәсенә Әнкәй белән Нур Ясматы икесе бергә килеп барып кайтып торалар, күрсәтмиләр тәрәз аркылы. Җирдән өстәге тәрәз аркылы гына сөйләшеп кайта торганнар, күрсәтмичә. Оналары көттілер, хаман көттілер, қойтыр деп көттілер. Онан отылған деген хәбәр болды бит гәҗиттә, бір Ватаным Татарстан деген гәҗиттә қайтты ол. Дүрт бала ятим калалар, әниләр кулында инде. Ашарга юк, ачлык вакыты, сугыш еллары китә бит инде. İlham хәтта авылдан авылга хәер сорап йөри. Үзе сөйләде инде, мин ди, мин генә җөрмәйм ди. Хәерчеләр бик күп ел вакытта ди. Авылдан авылга кирип йөри. Авылдагы кешеләрнең бит үзләренә шундый хәлдә. Сит кешегә бирерлек азыклары юк. Ну шунда пешкән бәрәңге бер викни булса инде бер сынык ипи бирә торган булганнар. Ну мин ди шундый бәләкәем ди. Миңа бәләкәй балага бирмиләр ди, өлкәннәргә бирәләр ди. Шуннан соң мин ди шул авылга нәтип ди җырлап җибәрәдер инде. Мин үземне дөньяда иң бәхетсез кеше дип санадым. Бер вакытта да миңа тиз генә бирелмәде. Бары тик үрмәләшеп, тырмалашып, талашып, бик зур авырлыклар белән, кимсетүләр белән, типкәләүләр белән ул нидән туганнан бирле менә безнең әткәйне нигә 37 елда төрмәгә алып киткәннәр, Сталинның котырган заманнарында. Мин иң кичкенә, иң төпчек бала булып калганмын. Менә шуннан соң безгә китте инде. Иткәләү, төрткәләү, типкәләү, кимсетүләр, хәерчелекләр. Менә шуннан башлап без үзебезне кеше итеп хис итмәдек. Һәм монда инде теге күлмәктән туган дип әйтергә бер вакытта да безнең фикеребезгә керергә мөмкин түгел иде. Ул бик акыллы, элек балачага бик акыллы ул. Хәзерге кебек түгел ул апайым. Как укытучы чыгып кеткәч, җырлый гына башлады. Ул бер кашан да кешегә куат иде. Малай балачага белән сугышып йөрү юк иде. Безнең инде 3 тапкыр хәзерге вакытта милләтебезнең генофондын юкка чыгарганнар. Ул булган гражданнар сугышында, ул булган колхозлашу чорында, ул булган репрессиялар чорында. Ләкин менә аларның балалары шушы ташны җыртып чыккан үлән кебек, чәчәк кебек, алар үзләренең юлларын тапканнар. Бу дөньяда хәзерге вакытта үз урыннарын биләгәннәр. Менә İlham Шакиров та шуларның берсе.
Аны белмәгән җир юк. Менә хәзер инде күп кенә чит илләрдә үземә булырга туры килде. Әйтик Австралиядә, Италиядә үзебезнең милләттәшләр белән очрашабыз. Кытайда, Төркиядә очрашабыз бит инде. Аны бер белмәгән кеше дә юк. Аның җырлары ул иксез, шиксез, аның тиңе юк. İlham Şakirov ул zamanlarda, Sovet zamanında da Tatar Kongresi işinde alıp vardı. Bir özü, bir İlham Şakirov idi o. Ул alıp bara idi şul vaktini dini nazaretler öteytirgan işini de vazifani da. Çünkü bugün ул Sibir'de, ikinci gün ул Orta Aziyada, üçüncü gün ул Irak, Künçıgış'ta, dördüncü gün ул Künbatış'ta bütün Sovet пространствын, bütün Sovet devletin arkalığa inge gizgen İlham Şakirov. Татар халкы чәчелеп яши бит инде ул. Чәчелеп яши нәрсәдән? Авылларда эш булмыйча, авылдан бик күп кешеләр шахталарга китеп, тегендә китеп, монда китеп, Норильскийларга кадәр китеп, анда да шахталар бар икән. Алар бит инде үзләренең телләрен оныта башлап, балалары оныта башлап. Менә Илһам абый шул читкә киткән халыкны уятып, үзләренең кем икәнлекләрен искә төшереп, халыкны ничектер үзләренең кем икәнлекләрен уятып аларга әйткән кеше ул Илһам абый. Илһам абыйның концертларына эләгүләр авыр иде. Урта Азияларда мин хәтерлим, 18-әр концерт. Ташкентта 4000 зал бар, Дружба народов дигән. Шунда 2 көндә 4 концерт куйган идек без. Бөтенесе тулы, урамда билет сораучылар басып тора иде. Бер концертны искә төшерәсем килә, Илһам абыйның ничектер салкын тиде дә, тавышы теге кирәкле дәрәҗәдә яңгырамагач, Илһам абый рәхәтләндереп, халык җыелып килгән бит инде. Бөтен теге татарлар һәр концертка җыелып йөриләр, кунакка чакыралар. Шунда Илһам абый 1 сәгать буе сөйләп, халык авызын ачып, аны тыңлап торган хәтерлим. Нәрсә турында сөйләде? Менә безнең татар халкы турында, аның культурасы турында, аның шигърияте, аның музыкасы, аның бөтен нәрсә турында Илһам абый менә шулай сөйләгәндә мин шаккатып тыңлап тордым. Менә шундый бер хәл булды оста. Илһам абый җырлап торганда җир тетрәде. Теге люстралар булай чайпала башлады. Мин инде артистикада анда теге сервантлар сизәм инде менә ниндидер бер дулкын шикелле әйбер. Шуннан халык бит инде торып чыгып китә башлар. Мин йөгереп сәхнәгә чыктым куркудан. Халык торып китә башыннан Илһам абый әйтә: "Утырыгыз, мин дә басып торам бит әле монда." Шулай дигәчтен халык шып булды, урыннарына утырып, Илһам абый җырлавын дәвам итте. Benim ko'ngilga, bilmim ko'ngma to'ra kerar ekan.
Илһам абыйны күрү халык өчен үзе бер бәхет иде. Илһам абый чыгып киткәнне көтеп тора иде халык урамда. Аңа карап кала иде. Аннан соң инде ул кунакка чакырасы килгән кешеләр, беләсезме, чират торалар иде. Фин татарлары кат язганнар Мәскәүгә. Мәскәүгә язганнар, менә без шул кадәр телибез безнең янга берничә артист, берничә галим килсен әле дип. Шуннан бу Финляндиядә буларның концерты көч дан казанган. Шу бу хәбәр барып җиткән Финляндиянең президенты Урхо Кекканенга да. Шуннан Урхо Кекканен әйткән: "Шул кадәр мактадыгыз, минем дә күрәсем килә, мин аны кабул итәм" дигән. Аш мәҗлесенә чакырды да, китте генә түгел, бөтен президентның эш планына кертеп, дәүләт күләмендәге чара итеп ясаган аны Урхо Кекканен. Советлар Союзы булгач инде анда республикалар күп иде бит. Таджикстанда, Өзбекстанда менә Илһам абый артыннан йөрдем мин бригада белән. Таджикстанда вакытта инде чакыралар иде концерттан соң кунакка. Илһам абый артыннан йөргәч инде шул ук кешеләр безне дә кунакка чакыралар. Алар бик инде Илһам абый турында сөйлиләр, аны бик яхшы гына. Мунча яраткан мәсәлән. Илһам абый мунча керде. Аллага шөкер, аның сәламәтлеге бик әйбәт икән. Мин әле хәтерлим бер җирдә шулай дип әйткәннәр иде. Теге чабынды да чыгып чәй эчә, рәхәтләнеп тагын кирип китә, тагын уйнаган без җырлаган калсын сагынып силләргә. Сез уйнаган без җырлаган калсын сагынып силләргә. Хәтерлисеңме, Кукмарага 8 айлык баланы алып чыктык. Олы малайыбызны Ринатны. Бер заман халык көлә. Мин инде аптырашта калдым, нәрсәгә көлә халык мин әйтәм. Борылып карасам, Илһам абый чемоданга минем малайны утыртканда, бау бәйләп, әкрен генә сәхнәгә тартып алып чыккан. Илһам абый килеп керешкә опера һәм балет театрына минем дәвр җырчылары. Бөтенесе дә аңа инде олы бер җырчыга, олы шәхескә караган кара. Бу ихтирамда иде, бу үзенең халкыңны зурлауда иде Илһам абый yüzеннән. Чөнки бөтенесе дә профессионал белем алган югары белемле җырчылар. Опера һәм балет театрында әйдәп баручы җырчылар, әмма Илһам Шакиров алар алдында, алар һәрберсе үзенең төбәйтәләрен саларга әзер иде. Ул акапелла белән Мәскәүдә бер җырлый. Зур залда. Шуннан бу җырлап бетерде, үзенең теге бизәнү бүлмәсенә керә, шуннан килеп керә монда Мстислав Ростропович. Килеп керә дә әйтә: "Илһам, ты убил меня этой песней. Я никогда не слышал такую песню". Безнең гастрольләр бик күңелле барды. Илһам абый ул үзе бик тинак, бик таләпчән, шул ук вакытта һәм пөхтә кеше иде. Сәхнәдә әйтәләр бит әле Даиголочки киенә, мотор костюм чалбарлар, иностранный экспорт дибез бит, экспорт читтән килгән киемнәр генә киеп, сәхнәгә чыгып бик мотор зифа буйлары белән, шундый үзенең әһәм тавышлары белән менә халыкны үзенә җәлеп итә иде. Бу сугыш вакыты иде. Безнең укытучылар, балалар чыршы бәйрәм ясарга булдылар. Шундай җырларга туры килде, һәм мине теге нинең программаның кадагы дип сизделәр булса кирәк, иң соңга куйдылар. Шунда соңыннан чыршы бәйрәме беткәч, минем яшьтәш балалар килеп,
малайлар келіп, Илхам, сен жырлағаш, әнелер жылады бет, дейлер. Шул шағында мен жер тешіне кіріп кетердей болдым. Мен айтам, шундый зор жинайет ішләнгенмін екен. Менә кішілеріні жырлап, жылатқанмын екен. Мен Мәскеуде оқидырым, әдәбият институтында, бірінші курста оқығанда, ішкі шақырдылардық, қошып жіберсем, Илхам аға Шакир басып тұрар. Сен разил боласың мұны айт. Мен сені бітіне күні бұй үзлер берем бітін Мәскеу ойлап дейм. Мәскеуге мен пластинка яздыға келдім. Патефон табасы деп етелер уақытта. Онда 8 жер боларға тиеш, бір яғанда 4 жер, бір яғанда 4 жер. Соның 7-сінің сөздері де шый, музыкасы да ебет, 8-сінің музыкасы ебет, мәлекен сөздері шамайды. Шуңа сөздер yazып бер алмассың мекенде. Көп уақыт бересіз. 1 айма, 2 айма, 3 айма. Ненде 2 ай oldu. Оста мені орамда такси күтіп тұрады. Менің барып келесі жерім бар. Мен сағат ярымнан еленіп келем. Шында сен аны yazып, машинкада басып, аста мені күтіп тұрасың. Мен мұнда мініп тұрма, менде 6-шы қатқа дей. Ол менің міне Дулқын деген бірінші жырым болды. Табиғат татар халқына 100 жылға бір генә булса да шундай бүйік җырчыны бирә. Һәм шундай җырчы дип саныйбыз без аны. Чөнки 100 еллардан соң әллә була, әллә юк әле. Хәзер үзенә аның 80-нән артты. Тагын 20 ел калды. Киләсе 20 елда Илхам Шакиров шикелле җырчы чыгармы, юкмы? Бу бик шикле бер. Ул талант кына түгел, талантның теге ягында уганы. Ул просто гений. Ул гений, беләсезме? Укучыларыма да әйтәм, менә фәлән җырны җырлыйсыбыз килә, төгән җырны. Әгәр дә ул Илхам Шакиров репертуарыннан булса, мин аларга шундук әйтәм. Бары тик Илхам абыйны гына тыңлагыз. Әгәр дә инде син менә кайсы гына милләтне белергә телисең, мәсәлән, рус милләтен ал. Әлбәттә, Людмила Зыкинаның тавышын ишетеп аны тыңлау җитә. Татарның нинди милләт икәнен беләсегез килсә, мин әйтәрем сез Илхам Шакировны тыңлагыз дип. Аның кебек менә табигатькә тиң җырчы. Алар бик сирәк бу якты дөньяга туа. Аның җырларын мин табигатькә тиңлим. Җилгә, диңгезләргә, океаннарга, орманнарга, күлләргә, басуларга, кырларга. Аның җырында шушындай зур әһәң бар. Ул җырлаган вакытта минем тәннәремнән кастаны китә. Тамашашының күзіне қарап, бары тек бір генә сүз әйтәсем килә. Халык җырын, халкыбызның моңын онытмасын. Шул вакытта милләт яшәр. Әгәр дә үзебезнең динне, үзебезнең моңны, үзебезнең музыканы, үзебезнең милли музыканы онытса, милләт бетә дигән сүз. Менә милләтне яшәткән нәрсә, ул дин һәм безнең милли музыкабыз, милли моңабыз. Менә мин шуны әйтәсем килә. Шуны онытмасын.